Тверь борынгы шәһәр, аңа 1135 елда ук нигез салынган. Ул Идел елгасы ярларында урнашкан. Аның аша 5 елга ага. Идел елгасы ярларын тоташтырган әлеге күпер 1900 елда ук барлыкка килгән. Тик 1941 елда совет солдатлары фашистлар кирмәсен өчен артка чигенгәндә аны шартлаталар. Ә инде 1947 елда әлеге күперне яңадан торгызганнар. Тверь шәһәре уртасында татар бистәсе бар. Рәсми документларга караганда, биредә беренче 2 татар 1846 елда теркәлгән. Милләттәшләребез Тверьга күпләп 19 гасырда Түбән Новгород өлкәсенең Сергач һәм Рязань губернасының Касыйм өязеннән күченәләр. Монда бик күп завод-фабрикалар була, татарлар исә бирегә хезмәт юлыннан килгән. Монда инде күп татар эшләгән мануфактурада. Мануфактура иң шундай атаклы фамилиялар булган теге хуҗалар. Морозовы, Рябушинский и татарлар инде. Иң алар белемле шундай сәүдәчеләр, алар Средний Азиядан бу хлопокны китереп мануфактурага бәйләп торганнар. И бик күп татарлар еще эшләгән мукомольная фабрика Коняева. Андан уже онны капчык белән ташып, арба белән уже баржага ташып, җибәргәннәр уже аска. Татарларның күбесенең атлары була, алар фабрикадан он, ашлык, шикәр ташыганнар, продукцияны елга буйлап Әстерханга, Казанга җибәргәннәр. Милләттәшләребезнең ул вакытта ук тырыш, эш сөючән булулары билгеле. Революция узгач 20 елларда, монда сугыш нитеп, монда да тоже сугыш булды. Күбесе татарлар китте, Питерга китте, Мәскәүгә китте, күбесе таралып моннан качты, әйтеп була. Хәзерге татарлар, яшәгән татарлар Тверьдә, күбесе уже совет заманда килгән татарлар инде була. Совет чорында урамнарның исемнәрен үзгәртү башлана. Һәм әлбәттә инде бу урамны да специалистов дип үзгәртәләр. Ә 1990 елда шәһәргә татар җанлы архитектор килә. Һәм аның ярдәмендә урамга үз исемен кайтаралар. Ул татар бистәсе дип атала башлый. Беләбез инде, 90 елларда теге союз беткән чакта бик татарлар, күп татарлар килгәннәр Средней Азиядан, Азербайҗанлар, Кавказдан килгәннәр. И по статистике буенча Тверьда и в районах булганы 9000 татар. Беренче чыккан китап бу Тверьнең татарларның тарихы, этнографический очерк дип яздым. Фәрит Батыргәрәев Тверь татарлары тарихын өйрәнә. Беренче китабы 2004 елда чыккан. Узган ел күләмле метрика китабы басылган. Вакыт кирәк, эшләргә кирәк, актарга кирәк, документлар бик күп. Эзләргә кирәк. Нәрсә моны мин таптым, моны бу көнгә. Үткән ел чыккан китабы, метрический дәфтәр. И тоже Казан булышты, рәхмәт бастырылга. Баштарак татарларның очрашу урыны мәчет була. Ул татар бистәсеннән ерак түгел урнашкан. Төбәк дәрәҗәсендәге архитектура һәйкәле санала. Аны 1906 елда татарлар төзегән. Иң беренче бу безнең имам инде. Имам Саид Бурхан, Хусаид Саид Бурхан килгән. И тагын монда булган сәүдәгәр Фатих Алышев. Мәчетне бик тиз төзделәр. 4 ай гына арасында күтәрелде. Мәчет ачылганда бөтен шәһәр бәйрәм иткән, бик күп данлыклы кунаклар чакырылган. Санкт-Петербургтан Ахун Атаулла Баязитов, Мәскәүдән Ахун Агиев, патшаның якын кешеләре килә. Хәзер мәчеттә инде 10 елдан артык имам булып Ивановодан килгән Тахир хәзрәт Сейфетдинов эшли. Значит, без инде шул аятларны укып беләбез. То, что милләтләре күп дөньяда, бу инде Алланың язмышы. И без анныбыз, что безнең хакы юк. Югатырга шул Центральный федеративный округда, югатырга шул милләт как татарлар.
Таһир хәзрәт үзе дә татар телен 36 яшендә генә өйрәнгән. Аңарчы бер кәлимә сүз белмәдем ди. Аллаһ йортына милләттәшләребез күпләп йөри. Җомга намазларында 1000-нән артык кеше була диләр. Мәчетебез татарларыбызга нәрсәдән ярдәм бирә? Динебезне югатмаска, милләтебезне югатмаска. Татарлар мәҗлисләрен уздыралар. Кырыгы, елы, шул мәҗлисләргә йөрибез. Татарларыбызга анлатып, динебезне, милләти, гореф-гадәтләребезне. Яшырып яткырмыйча йөрәкләрдә никадәрле гайрәт, көч барын, яшик җирдә бер дә кимсенмичә, башны горур тотып татарым. Тверь өлкәсе күп милләтле төбәк. Татарлар бирегә төрле яклардан җыелган. Казан, Уфа, Нижгар, Пенза, Касыйм, Әстерханнан килүче милләттәшләребез гомер кичерә. Милләттәшләребезне берләштерер өчен 1998 елда татар-башкорт мәдәни үзәге төзегәннәр. Ә инде 2007 елда Тверь татарлары төбәк иҗтимагый оешмасын булдырганнар. Тверь татарлары милли мәдәни мөхтәриятенә 20 ел. Төрле чаралар уздыралар. Милли бәйрәмебез Сабан туйны ел сайын үткәрергә тырышалар. Моңа өстәп татар ашлары бәйрәмнәре, 5 ел рәттән Габдулла Тукай укулары, Җәлил укулары конкурсларын оештыралар. Россиянең любой өлкәсендәге татарлар, алар минемчә бер гаилә кебек булырга тиеш. Гаилә булгач аның өе дә булырга тиеш. Бу елга кадәр җыелу урыннары булмый. Тверь шәһәре үзәгендә урнашкан бинага ремонт ясап керәләр. Апрельдә җәмгыятькә яңа рәис, милли җанлы, тырыш Марс Ибраһимов килгән. Тверь өлкәсенең татарлар автономиясенең иң башында тора менә безнең Фарид Батырович и Ернеев Ривас Касимович. Он миңа кадәр председатель булган кеше. Вот. Мин аларның эшләрен дәвам гына итәм. Наш представитель автономии татар ездил в Казань, в Федерацию Кряж, и договорился, что у нас здесь будет открываться Тверской филиал борьбы Кряж. И я думаю, что мы привлечем местных тверскую молодежь, скажем так, в эту секцию. Твердә татар яшьләре күп түгел. Мәскәү һәм Санкт-Петербург якын булганга, алар зур шәһәрләргә китү ягын карый икән. Хәзер өлкәдәге яшьләрне берләштерергә, кызыксындырырга кирәк. Узнали у нашей молодежи, что им было бы интересно в рамках татарской автономии, и определили, что основными направлениями это будет организация кружков для наших малышей, да, там, подростков. Яшьләрне җәлеп итү өчен социаль шелтәрләр дә кулланалар. Охват у нас для Твери и Тверской области, наверное, не очень маленький. У нас почти 500 человек вот в Инстаграме, какое-то тоже количество ВКонтакте, не помню сейчас. И при этом это все люди не обязательно из Твери или там из Тверской области. В Инстаграме, например, очень большой процент просто татар, которые могут быть из любых вообще городов, и которым просто, видимо, интересны наши публикации. Нәтиҗәләре дә күренә. Социаль шелтәр аша милләттәшләребезгә татар телен укытырга теләүче элемтәгә кергән. Иң беренче чиратта татарларның үз аңын үстерергә кирәк диләр биредә. Ә моның өчен милләтебезнең тарихын белү мөһим. Татарларның күңеленә менә шул татарларның тарихы, татарларның мәдәнияте белән яннарында горурлык уятырга теләк бар. Шул горурлыкны татарларның күңелендә уятсак, аларның уже само собой ул татар телен өйрәнергә теләкләре булырга тиеш. Планнарны тормышка ашыру мөмкинлеге бар. Күптән түгел грант утканнар. Тиздән биредә заманча җиһазландырылган мәдәни үзәк булдырырга ниятлиләр. Шулай ук якшәмбе мәктәпләре дә үз эшен башлаячак. Камера элеп куябыз, кран элеп куябыз. Монда уку урыннары ясыйбыз. Монда 20 кеше очно укырга тиеш, 20 кеше. И кроме того, менә шул оборудование безгә мөмкинлек бирә бөтен укуны интернетка күрсәтергә. То есть бу монда утыра торган 20 генә кеше күреп, тыңлап укымый, бөтенесе интернетка кереп, бу занятияларны, лекцияларны карый ала. Хәзер иң мөһиме укыту методикасын булдыру. Аны төзү өчен Казанга барып, тарихчылар, галимнәр белән очрашырга телиләр. Моңа өстәп татарлар турында махсус газета чыгарырга җыеналар. Грант буенча гармун, кубыз, баян, курай алырга да уйлыйлар. Әлеге музыка коралларында уйнаучылары да татар ансамбльләре дә бар.
Әнә шулай дәртләнеп биюче Таһир Сиражиевны күреп, аңа кем 73 яшь бирер икән? Ул ансамбльгә йөрүчеләрнең иң өлкәне, ә иң кечесенә 12. Мин аксакал, конечно, монда 67 елда Лубян техникумын бетереп, менә урманчылык эше буенча килдем монда. Вот. Шуннан бери 50 елдан артык инде эшләп йөрим. Кичәгә менә 9 яртына кайтып, урманнан 200 километр үтеп, менә бүген монда тагын сикереп килдек. Менә шулай күңел ачып, миңа бик ошый. Потому что мин бик яшьтән менә гармоннарда уйнап йөридем. Җырлап инде алар миңа бик таныш. Безнең бөтен семьябыз белән без барыбызда җырлый идек һәр вакытта. Ул вакытларда инде ниләр юк иде әнә. Мондай возможностьларда радиодан тыңлап, тиз-тиз генә беребез бер рәт йырны яза, берсе без икенче рәтне, и шулай язып, музыкага берсе музыканы тыңлый, и шулай без балалар өйрәнә идек җырлар татарча җырларга. Шан тартты шул татарларга и татарча җырларга да тиген күңелем бар. Мин яратам сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Алар җырлый да, бии дә, нәфис сүзгә дә оста. Инҗе бөртекләре бер мәрҗәнгә җыелган кебек төрле төбәкләрдән, шәһәрләрдән килеп очрашканнар. Мәскәү, Кемерово, Башкортстан, Татарстанның Мамадыш, Әтнә, Азнакай районнары. Чит төбәктә аларны татар җыр-моңнары кавыштырган. Ансамбльнең хәзерге сәнгать җитәкчесе Галимә Киселева Татарстанның Мамадыш районыннан Тверьгә 1984 елда күченгән. Шәһәрдә яшәүче татарлар белән танышып китүе үк җыр белән бәйле. Бар халык Сабан туйга җыела һәм Мәскәүдән татар артистларын көтә башлыйлар. Ә җырчылар соңга калган. Карим бер бабай шыңгырдатып утыра гармон. Мин тиз генә йөгереп килдем дә, бабай мәйтәм, менә мондай көйне уйный беләсезме? Җырлап җибәрдем, ул уйнап җибәрде. Халык җыелды, без җырлыйбыз бөтенебез, бөтен татарлар. Аннан соң инде хәзер әйдә бию көен уйна, бабай дим инде. Бию көен уйнап җибәрде, биеп җибәрдек. Шайтырып без гөр килеп Сабан туйны башлап җибәрдек. Мәскәүләр килгәнче. Аннары Мәскәүләр килде дә, Мәскәүләрне карадык инде. Менә шуннан мин татарлар белән танышып киттем. Һәрберсенең ансамбльгә килүенең үз тарихы. Гөлфизә ханым үзе Башкортстаннан, ире хәрби, башта Мәскәүгә, аннан Тверьгә җибәрәләр. Тверьгә килгәч тә мин бер татарны да белмәйдем, җыладым көн-төн. Шуннан соң ишеттем, Мәскәүдән татар концерты килә икән дип. Татар концертына бардым, карыйм, күпме кешеләр, неужели барсы да татарлар, не мин берсендә белмәйм икән дип. Концерт биткәнче җылап утырдым, шешенеп беттем җылап. Шуннан соң мин күрдем кешеләрне, кемнәр, бу да татар, значит, бу да татар. Барайм да, сез татармы, сез кайдансыз, сез татармы, сез кайдансызмы дип сорыйм. Шуннан соң Римма Накиповнаны бер урамда очраттым. Шуннан соң аның белән сөйләшеп киттек тә, ул әйтә, мин как раз вот коллектив җыям ди, килегез безгә ди. Римма Вафина ансамбльнең беренче җитәкчесе. Ул вакытта әле җыелырга урыннары да булмый. Татар милли мәдәни мөхтәрияте быел аларга үз бүлмәләрен булдырган. Ул мине утларда яндырды да, тилмертте аерылык азабы. Татар ансамблен Тверьдә булган һәр төрле чараларга чакыралар. Шәһәр бердәмлек көннәрендә дә чыгыш ясаганнар. Татар җырларын башкарып, күңелләренә тынычлык алалар. Barmak yasıyız, mantılar pişiririz, tavuklar pişiririz, peremeçeler pişiririz biz. Dış kuşmaklar da pişiririz. Elhamdülillah kalbimizden niyeskekiler şunlarını yasıyız. Тверьдә әнә шулай милли ризыклар пешереп, ана телебездә рәхәтләнеп сөйләшеп яшәгән гаиләдә кунактабыз. Зәйнәп Шакаева тумышы белән Ульяновск өлкәсенең Зур Ширекле авылыннан. Бирегә 1970 елда әтисе белән ашлык тапшырырга килгән була. Шул вакытта аны кайнатасы күреп ала. Тиздән кулын сорарга киләләр. 18 яшендә бер белмәгән егет Шамил Шакаевка кияүгә чыга ул. Конечно, первые елларны авыр иде. Мин, конечно, ерактан килгәнгә бер мәл иләшәлмәдем. Сагына идем, сөрү авылыңы сагынасы инде. А потом тора бара 2 елдан соң
Малайыбыз туды. Малайым тугачинде алар бик шатландылар, оны көттүләр. Каняным әлде роддомга килде де, әткәннәрдән арга малай дие, даже сумкасында оныткан чаба киткән бабасына хәбәр итәргә. Соңрак кызлары туа, Шамил Шакаев белән 35 ел бәхетле яшәгәннәр. Авырын да бергә, җиңелен дә бергә күтәрдек. Конечно, Канянам белән Канятам да тырыштылар безне, ничек күчтерергә бергә, ачулатмаска, нитмәскә шулай. Бер-беребезне башларыбыздан сыйпап, 35 ел тордык, әлхәмдүлилләх. Инде до сих пор сагынам без. Авыр булды, конечно, мен 50 яшымда калдым, мен сагынмаган көнем юк. 50 яшьтә. 50 яшьтә калдым. Анарга 58 иде. Ясин вәл Кур'анил хаким. Зәйнәп ханым кайда гына хезмәт куймаган. Соңгы эше вагон төсү заводының агач эшкәртү цехында. Балалар белән кайнатасы һәм кайнанасы нык ярдәм иткән. Хәзер исә килене белән бер түбә астында дус тату яшиләр. Картлар белән күп җиңелрәк торырга. Вот үзегез генә уйлагыз. 3 угым, әлхәмдүлилләх шөкер. Ал әнисе дә эштә, әтиләре дә эштә. Мөмкин бу өйдә. Безнең өйдә каяна килен сүзе юк, бар әни, кызым дигән сүз. Biz бик дус торабыз, 22-23 ел инде торабыз. Зәйнәп ханымның улы хатынын әнисенең туган авылында эзләп таба. Харис Шакаев 2 ел элек Твердә ел инженеры исеменә лаек булган. Без килгәндә дә эш сәфәрендә иде. Харис, сәлам. Бездә кунаклар бүген. Татарлар тапшыруыннан. Бүтән дөнья татарларга сәлам. Зәйнәп Шакаеваның кызы Рәйсә исә төньякта яшәүче милләттәшебезгә кияүгә чыга. Тик гаиләсе белән Твергә кайталар. Ул вакытта улы, килене, кызы, кияүе һәм оныклар бер фатирда 8 кеше яшиләр. Эй, әбием, әбикәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек безнең хода, озын булсын гомерең. Зәйнәп Шакаева инең яме, оныкларын бисмилла әйтеп уята, дуга укып йоклата ул. Мен балаларны тор балам, куяным тор. Дорога кирәк. Үзегезгә школга менигәм, уятам, башларына сыйпым. Алар миңа бик кадерләр. Оныкларыма мин бик риза. Шакаевлар гаиләсе Тверь шәһәре татарлары белән аралашып яшиләр. 30-40 кеше җыеп мәҗлесләр уздыралар икән. Планнарыбыз качан тудылар, без все время сөйләдек татарча. Безнеке збабызда качанда юк иде сүз мама. Әникай, әтикай, әбикай, бабакай, безнеке юк иде. Мама, папа, только вот татарча сөйлейделәр. Даже садикка барганда алар бардылар и воспитатели миңа замечание ясыйдылар. Безгә билем без кемнәр булар. Бу инде мин аңгарта идем. Мин мама буламын, әникай. Анан инде алар да инде иләштеләр. Ана теле үз телең ул, алар должен белергә яшьтән үк. Анарга качан ике тотында сүләргә, ул әйтәйдиләр, сорыйдылар. Где твои глаза? Ул берсен күрсәтәйди глазы, где твой глазик? Күрсәтәйди. Ә күзең кая? Икенче күзен күрсәтәйди. То есть ул кичерә вакыттан ук татарча, урысча сүзләрне biz белә барды. 4 ел элек Шакаевлар гаиләсе Казанга да кайтып килә. Ул сәяхәт әле дә хәтерләрендә. 5-6 мәчеткә кердек. Барышбы анда быстайлар белән, неләр белән күрештек анда. Сөйләштек, намазларны укып чыктык, әлхәмдүлилләх шөкер. Хәзер оныгы Мәдинә югары белемне Казанда алырга тели икән. Ә Зәйнәп ханым үзе Болгарны күрү хыялы белән яна. Хыялларыгыз тормышка ашсын. Ә без юлыбызны дәвам итик. Тверь өлкәсендә 6000 татар гомер кичерә. Шуларның 2000-е шәһәрдә, калганы төбәк буйлап таралган. Без татар авылы Лукинога юнәлдек. Авыл башында зират каршы ала. Бу Тверь өлкәсендә бердән-бер татар зираты. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белдиләр. Зиратны чистартып, аны карап торучы Гаделша әфәнде. Мен бер 10 ел инде бер. Абзаларым бер торды. Бер күп татар. Аралашасыз, телне онытмыйсыз инде. Орша елгасы Лукино авылын икегә бүлә. Аның сул ягында төрле милләт вәкилләре яшәсә, ә инде уң ягында татарлар яши. Һәм инде бу якны үзара
татар бистәсе дип тә йөртәләр. Лукино авылына татарлар 1930 елларда Пенза якларыннан вербовка белән килгән. Биредә Орша елгасы буенда торф катламнарын эшкәртү урыны булган. Теге совет заманында әйтмешле шулай килгәннәр по зову партии, монда килеп эшләп, авылны күп йортларны салып, монда хәзергедә монда яшиләр. 2000 елларга бу торф разработки уже монда бетте, юкка чыкты. Авылның табигаты искиткеч. Җәй көне биредә тормыш кырли. Ял итәргә килүчеләр шактый була икән. Хәзер исә Лукинода күбрәк өлкән яшьтәгеләр гомер итә. Бире Лукинода турдым. Уна куланын тәлкитәгә яганда. Качан ирем дөньяда вакытта бакуйдык. Ничә яшь сезгә? Миңамы? Әйе. 82 шулай куяннарым. Әнә шундый тәмле телле безнең милләттәшләр. Татарстаннан килгән төшерү төркеме белән күрешеп калырга ашыктылар. Татарстанга телевидениедан күрсәтәбез сезне. Күрсәтәме Татарстан каналлары? Күрсәтә, чүтә бу ара митаны не багабыз, бик яхшы рәхмәт телегезгә, татарларның җырларын да ишетәбез. Әбиләрне багабыз. Сония ханым Пенза өлкәсенең Ос авылыннан Лукинога кунакка килгән булган һәм биредә яшәүче Хөсәен Надыршин белән танышып өйләнешәләр. Инде 54 ел бергә алар. Хөсәен Надыршин шушы йортта туган. Заманында Лукинога әти-әнисе һәм бабасы килгән була. Безнең әниебез инде үлгән кеше, ул сүрәде. Әтә кызым без килдек тынып, бер ай атларны тындырып, никтер ауылдан сүргәннәрме, сүрмәгәннәрме, необходим это без бережи юлдык. Монда звала Югидеевке, тодолар квартира алып, Лукинода теге якта, потом инде монда әтиебесе куйдыз ба. И вот так без калдык монда торга. Хөсәен Надыршин әтисен бөтенләй күрмәгән. Ул 1941 елгы әтисен сугышка алганнан соң туган. Надыршиннарның балалары шәһәрдә яши. Авылда кибет тә, мәктәп тә юк. Лукино бер урамлы сала. Милләттәшләребез үзара оралашып, бергә динне, телне саклап яшиләр. Bir artıban bir tatarlar. Ayetinde böyle bir şey, ayet kameralar basam pişirebilir. Resim işli, bir yeraginde uçuş çakırım barıp asfalt diye taban kulbukunu uzayıp. Рамнар ясы, ишекләр ясы хәҗәйенгә виз даваттәләр якча телевизионы. Әнә шундый эш сөючә милләттәшләребез турында күп сөйләде Рабия ханым. Әйе, тырыш, булдыклы безнең татарлар. Кайда яшәсәләр дә югалмыйлар. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Тверь өлкәсе.